Илхам көнне төнне айырмый, илхам яшкә карап тормый. Яшьлектә ул киләчәк мәхәббәт белән яши. Улгайгач үткәннәрне сагына. Мәхәббәтле, илхамлы яшь шагыйрә Айгөл Хәсәнова әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге герое. Хәсәнова Айгөл Минибай кызы 1990 елның 11 мартында Киров өлкәсенең Иске Пенәгәр авылында туа. 1997 елда Иске Пенәгәр авылы мәктәбенә укырга керә. 1999-2005 елларда Кукмара балалар музыка мәктәбендә баян классы буенча белем ала. 2007-2011 елларда Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарихы факультетында укый. 2013 елда безнең яңа укытучы грантын җиңеп, 8-нче гимназия мәгариф үзәгенә эшкә килә. Бүгенге көндә әлеге уку йортында уку-укыту эшләре буенча директор урынбасары булып эшли. Аклы кара дөнья, күңел көзгесе, яшьлек хисләрем исемле китаплар авторы. Татарстанның Кукмара районын чыгып китсәк, Киров өлкәсенең Нократ районы башлана. Татарстан белән бары тик берничә чакрым юл айырып торган Иске Пенәгәр авылы Киров өлкәсенә карый. Халык арасында икенче Мәскәү дип йөртелүче, 180 елдан артык тарихы, итек басучылары, тимердән капка рәшәткә коючылары һәм үзенең шагыйрьләре белән дә танылган бай авыл ул. Дөньяның һәмен, мәхәббәтнең тәмен, туганнарның кадерен белеп яшәүче Айгөл Хәсәнова Иске Пенәгәр авылының хыялый бер баласы. Хыял гына түгел, ә авылның мөхите дә аның илһам чыганаклары. Бу минем туган нигезем. Әлеге нигездә без бер туган абыем Сирень белән бергәләп үстек. Әти минем тимерче, эритеп ябыштыручы, һөнәрен үзләштергән булса, әнием инде хисапчы өлкәсендә белем алган. Кичкенә вакыттан мине күбрәк абыем тәрбияләде дисәм дә дөрес булыр. Чөнки ул бар белгәннәрен минем белән уртаклашырга тырыша иде. Абыем музыка мәктәбенә укырга керде. Һәм инде беренче дәрестән соң, һаман да хәтердә, кайтып тизрәк үзе яна утыртып, мине дә баянда уйнарга өйрәтә башлады. Сентябрь җитте. Абый укыгач бит инде миңа да укырга кирәк. Әниләр белән сөйләшеп карыйбыз, ләкин әниләр әле син кичкенә дип мине җибәрмиләр. Абыйга укырга киткәндә, әниләр күрмәгәндә, мин инде абый артыннан әкрен генә ияреп, Кукмарага музыка мәктәбенә киттем. Максатына ирешә Айгөл Кукмара балалар музыка мәктәбендә баян һөнәрен үзләштерә. Музыкага сәләте бабаларыннан килә дип саный ул. Алар гармунда өздергәннәр. Шуңа да гаиләдә иҗади балалар үсә. Айгөл шигырь язса, абыйсы Сирень музыка юнәлешен сайлый. Яшем кебек яшьлегемдә сагынуга күңел түз генә. Яшьлегемә кайтып киләм. Бала чагым минем хәтердә. Акрын гына сукмаклардан атлыйм бүген төнге урамнан. Хәтирәләр биләп ала. Бала чагым китми уемнан. Болыннарда яшьлек исе, таныш йортлар, таныш апалар, туган нигез күңелемне саклы кебек хәсрәт борчудан. Йөрәгендә саклап киләм. Бала чакның күңел җылысын. Матур мизгел хәтеремдә. Хәтирәләр мәңге саклансын. Башлангыч һәм урта белемне Айгөл Хәсәнова туган авылы Иске Пенәгәрдә алып чыга. Кичәләр, бәйрәмнәр булачак шагыйрәдән башка узмый. Шигырь сөйләү сәләте дә бар үзендә, спектакльләрдә дә яратып катнаша. Аңа бар нәрсә дә кызык. Шигырь языр өчен дөньяның бөтен матурлыгын тыеп карарга кирәк бит. Мин Айгөлне 5-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр татар теле һәм әдәбиятыннан укыттым. Уку дәврендә ул үзен бик тырыш, сәләтле, башлаган эшен иҗады якын килеп, ахырына кадәр җиткерүче, яңалыкка кыз итеп күрсәтте. Кичкенә сыйныфлардан ук шигырьләр
яза башлады, бик матур итеп шигырьләр укый. Әле дә хәтеремдә әдәбият дәресен укытып бетергәч, үзе актив булса да, тыйнак кына минем яныма килеп, менә шушылай итеп, Гөлнур апа, менә шигырь язган идем, укып карагыз әле дип миңа күрсәтте. Ул шигырь 2 строфалы, 8 елдан тора торган, әтисенә башлап язылган шигырь иде. Әле дә хәтеремдә, туган көне булган икән әтисенең. Кичкенә генә блокнот, ул блокнотны ачып карадым, тагын берничә шигырь. Бу кыз кызыксына икән бит шигырьләр белән. Һәм инде еллар узгач, барыбер да менә шушы сәләт дигән нәрсә үзен сиздерә. Кече кызым кияүгә чыккач, шигырь белән матур итеп аны котлыйсы килде. Ойгылым тиз генә бик матур тизмә формада котлау ясап бирде. 10 яшь безнең аермабыз. Опа сеңел орасы. Син минем көтеп алынган кадерле җан ярасы. Бер чак урамнан атлыйбыз, икебез дә кичкенә, каршыда этләр өеме, йөрәкләр дөп-дөп тибә. Шул чак алга барып бастым. Курку хисе онтылды. Сеңелемә этләр тимәсен. Ул бит миңа кадерле. Тормыш юлын шулай үттек. Ярдәмләшеп яшәдек. Серләребез уртак булды. Нозларны жәлләмәдек. Җатымның шишмә башы туган авылым Искепнәгә дә башланып китте. Ул вакытларда миңа 13-14 яшьләр иде. Беренче шигырьләрем 4 юллык булса, аннан иде куплетлар өстәлә барды. Һәм инде минем беренче остазым, беренче укытучым дип әйтим, ул минем абыем Сирен иде. Чөнки нәкъ менә ул минем беренче шигырьләремне укыды һәм инде минем хаталарымны төзәтте. Соңрак үземдә көч туплап, инде беренче укытучым Гөлнур Ахатовнага мин үземнең шигырьләремне күрсәттем. Гөл елмаясың дип читтән генә күзәтәләр таныш белешләр. Күзләреңдә янып тора диләр, бәхетле син диеп китәләр. Нәрсә соң ул татлы бәхет диеп? Уйлана мин бик еш таңнарда. Сорауыма җавап табам диеп, айлы кичтә күңел моңлана. Елмая мин, әйе, шат күңелле, ләззәт табып яшим тормышта. Күңелемә кереп актармагыз, сорамагыз бәхет турында. Кай вакытта матур битлек кенә коткарадыр явыз дөньяда. Моңаены күрсәтмичә генә. Кояш кебек балкым җиһанда. Бала чагыбыз, үсмер чагыбыз, мәктәп дигән кызыклы да, җаваплы да дөньяда уза. Вакыты белән авыр булса да, ул чаклар сагындыра. Беркемне дә битараф калдыра алмый белем иле. Диварлары, бишлеләре, икелеләре, бәйгеләре, кичәләре белән истә кала. Үзләре инде күптән укытучы абый апалар булсалар да, алар да сагына ул елларны. Шуңа да мәктәпне тәмамлап биргә инде җитлегеп атлап кергән һәр баласын, укучысын якты йөз белән каршы да ала беләләр. Айгөл Хәсәнованың иҗаты укытучыларының күз алдында берләнә һәм нәтиҗәдә шигырь китаплары басыла, җырлары яңгырый. Очраттым сине язларымда, яшьлекнең матур айларында. Тылсымлы синең зифа буяң, җәлеп итте синең карашың. Йөрәгемдә син генә, күңелемнең түрендә, яз гөлләре бүләк итте сибез бу җиргә. Йөрәгемдә син генә, күңелемнең түрендә, яз гөлләре бүләк итте сибез бу җиргә. Күзләреңә күтәрелеп мин карадым, карашларың моңсу нигәдер. Яратырга сине мин ашыктым, газапларында яндырдым. Sağımdan seni gütemem, şeşeklerine sina özlemem.
Укучылар, безнең бүген мәктәбебездә очрашу. Шушы мәктәпне тамамлаган, шушы мәктәбебезнең укучысы Айгөл Хасанова белән очрашу. Кем соң ул безнең Айгөл апа? Айгөл апа ул язучы балалар. Ә инде ул хәзерге вакытта үзе дәген укытучы, сезнең кебек балаларны укыта. Балалар, мин дә сезнең кебек әлеге мәктәптә укып, әлеге мәктәпне тамамладым. Һәм инде минем беренче иҗат юлларым шушы мәктәптән башланып китте. Олырак классларда укыган вакытта мине авылдан төрле бәйгеләргә, язучылар берлегенә еш кына җибәрәләр иде. Мин анда һәр вакыт үзем язган шигырьләр белән чыгыш ясыйдым. Мәктәптә укыганда мин шулай төрле олимпиадаларда, төрле бәйгеләрдә еш кына катнашып, призлы урыннар алайдым. Сез дә катнашыгыз, үзегезне сынап карагыз. Сезгә үземнең мәктәпкә багышланган шигыремне укып китәсем килә. Соңгы кыңгырау. Соңгы кыңгырау шыңлады, үтте мәктәп еллары. Хәтерлибез бүгенгедәй беренчегә барганны. Кулда чәчәк бәйләмнәре, башта ап-ак бантиклар. Сагынып искә алырмын укытучы, классташлар. Шаян булып йөрсәк тә без, мәктәбем, син кадерле. Бер вакытта онытмабыз, белербез кадереңне. Айгөл, синең шигырьләрне балалар дагын өйрәнделәр. Менә Алинә синең Төнге урам дигән шигыреңне укып күрсәтсен әле безгә. Төнге урам, ачы җилләр, шомлы уйлар йөрәктә. Нәрсә уйлыйм, әйтә алмыйм, монсы бик тә күңелдә. Хатирәләр артта калды. Ачтым чиста дәфтәрне. Язам диеп каләм алдым. Язып булмый хисләрне. Пәрвәздәй минем уйлар. Якты микән киләчәк. Бәхет тулы кузалавым, бәлки бер чак сүнәчәк. Сыннатмаска, бирешмәскә, кирәк ачы җилләргә. Менә кабат язлар килде, салкын язлар йөрәктә. Айгөл Хасанова Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарихы факультетын тамамлый. Белүебезчә, иҗатка сәләте булган һәркемнең нәкъ менә студент елларында мөмкинлекләре ачыла, алар зуррак юнәлеш алалар. Айгөл хорга йөри башлый, шигырь язарга күңел дәфтәре ачык. Әти-әни еракта, алар сагындыра, авыл һәрчак үзенә тартып тора. Беренче мәхәббәтләр юксындыра. Кулыңа каләм ал да яз гына. Уянасым килә. Янәшәмдә сөйгән ярым. Бәхет тулы минем күзләрдә. Сыкрап-сыкрап яңгыр яуганда да сүзләр җитмәс минем күңелдә. Сөйләсем килә. Назлы җылы кочакларда бар уемны җуеп, югалтып, онтыласым килә бер мизгелгә. Җан ярамны артта калдырып, ышанасым килә. Якты киләчәккә, бәхет тулы тормыш юлына. Хыялымда бар паклык. Инде бар да Ходай кулында. Беренче шигырьләрем ул инде мәхәббәт темасы. Беренче хисләр, беренче ярату этәргеч булгандыр. Соңрак туган авыл, туган як, туганнарыма багышланган шигырьләр барлыкка килә башлады. Әдәби әсәр укысам да, әдәби герой тормышы белән яшәп, аларга багышлап яза идем. Тышкы кыяфәтемә карап, күп кеше мине бик җитди дип уйлый. Әмма минем күңелем төбендә ул нечкә кыллар яшәй. Һәм инде нәкъ менә алар шигырь язырга миңа этәргәч бирә дип уйлыйм. Мин үзем гади генә әйбердә дә матурлык күрә беләм. Мин бары сине уйлап таптым. Хыялымда синең сүрәтең. Кагаз битләрендә каләм алып, ясап куйдым синең рәсемең. Кыңгырт күзләр гүя карый сыман, йөрәгемнең кылын тибрәтеп. Назлы тавышыңны ишеткәндә, туя алмам кебек серләшеп. Аллы гөлле сукмаклардан бергә, илтә кебек барыр юлыбыз. Янәшәңдә мине бәхетләргә, күмә кебек сөю нурыбыз. Кулларымда минем фото сүрәт. Күпме тарих анда язылган, ә мин бары сине уйлап таптым. Хыял дөньям анда чагылган. Сөям диеп язып куелган.
Мәхәббәт темасын бер язучы да читләтеп уза алмый. Ул мәңгелек тема. Аны күкләргә чөябез, җиргә салып таптыйбыз һәм барыбер аңа мөкиббән китәбез. Айгөлнең әти-әнисенә карата булган мәхәббәте, хөрмәте дә сокландыра. Әниеңне аркаңа күтәреп 3 кат Мәккәгә алып барсаң да, бурычыңны түли алмассың дигән гыйбарә яши. Алайда Айгөл аларга тиешле бурычын үтәргә тырыша. Шигырьләрендә, җырларында аларга канаат куя. Йөрәгендә булып та теле белән әйтеп бирә алмаган хисен кагазгә сала. Яшәгез сез мәңге бергә. Бар канатлы әти-әнием. Назга тулы шатлык сезгә. Озын гомер телимен. Ун канатым минем әни. Сул канатым әтием. Сынмасын парлы канатым. Мәңге шулай яшим мин. Әни мине иркәләде. Әтием назга торды. Иң бәхетле мизгелләрне тойдым мин сезгә бәйле. Әниемнең җылы иңе, җылытты салкын көнне. Әтиемнең нечкә күңеле кирәкле киңәш бирде. Сабыр һәм улы йөрәкле минем кадерлеләрем. Дөньяда бар җылы сүзне сезгә бүләк итәмен. Иртәләрен безне назлы тавыш җиле, әнкәй моңы безгә эндәште. Ашы язмыш күге шитләп үтте безне. Син булганга безгә тимәде. Сиздермичә безгә еллар үтеп китте. Моңсуланып кала йөрәгең. Әни, бәгърем диеп, иркәләнеп, сөйлеп, мәңге яши минем күңелем. Әнкәй күңелем моңлы, кочаклары җылы. Елатмагыз әнкәй йөрәген. Сабый бала кебек, иңнәренә төренеп, кайтарасы килә яшьлекне. Әти, күпме көч һәм сабырлык синдә. Кирәк чакта кырыс карашың, авыр чакта җылы кочагыңа алып, назлы сүзләр таба аласың. Тормыш сукмагында туры атлап, өйрәтәсең сабыр булырга. Һәр вакытта син янәшә, әти. Без бәхетле синең янында. Айгөл бала чактан максаттан булды инде. Ниндидер уй килә икән, ул аны эшләмичә, җиренә җиткермичә тынычланмады. Китапларына килсәк инде, беренче китабы чыкканнан соң менә аның бөтен шигырьләрен укып чыкты. Бигрәк тә менә йөрәккә якын булды, менә ничектер ялгыз балалар дигән шигырь. Язмышларга ни язганын бер Ходай гына белә. Кичкенәдән ятим калып, балалар ялгыз үсә. Әти-әнисен сагынып сыкрана күңелләре. Нигә ташлап киттегез дип ага кайнар яшьләре. Күңеле тулы моң, сагыш, ник яшәргә дөньяда? Янында юк газиз кеше, юк юатучы ана. Әтисе дә юк бит аның һәр чак ярдәм итәргә. Ни кызыгы бар дөньяның, нигә моңа түзәргә? Газиз әти-әнисе дә ташлады шул баланы. Ничек үсәр, яшәр диеп уйламады шул аны. Бала күңеле сыкрана, кайнар яшь күзләрендә. Әти-әни дип дәшәргә юк бит якын кешесе дә. Әти-әни дип дәшәргә алар гел хыяллана, ләкин язмыш явыз бит ул, хыяллар сүнә бара. Бала күңеле сыкрана, моң, сагыш күңелендә. Әти-әнисен берничек булды бит, күреп кенә. Балаларның күңелендә көн дә сайын бер теләк. Әти-әнисен табарга, ләкин нишләмәк кирәк? Балалар йортларында үсә ятим балалар. Ник ташладыгыз аларны, газиз ата-аналар? Айгөл безнең шигырьләр яза башлагач, башта безгә әйтмәде. Соңнан бер вакытны ул кайтты да, әни мин шигырьләр язам, аны районда, Малмыж районында чыга торган бердән бер татар газетасына дуслыкка җибәрәм дип әйтте. Шул вакыттан соңына ул безгә шигырьләрен укытып, шигырьләре белән таныштыра башлады. Кызым, әйтәм, кайчан язасың соң син бу шигырьләрне, әйтәм, нишлә безгә күрсәтмәдең дип сорадым шул вакытта. Әни, я төнне язам мин аны, я кайчан вакыт була, шулай күңелгә килгәч язып куям дип әйтте. Иртәләрен безне назлы тавыш җиле, әнкәй моңы безгә дәште. Ашы язмыш күге шитләп үтте безне. Син булганга безгә тимәде.
Әнкәй күңелем аңлы, Кочаклары жылы, Йылатмагыз әнкәй йөрәген. Сабый бала кебек, иңнәренә түренеп, Кайтарасы киләм яшьлекне. Әнкәй күңелем аңлы, Кочаклары жылы, Йылатмагыз әнкәй йөрәген. Сабый бала кебек, иңнәренә түренеп, Кайтарасы киләм яшьлекне. Hamman isimde birinci tapkır sina kilgenim. Balakaylarım deyip yaratıp Okutuşum nazapındaştı. Gıngırav sıngı gıngırav Ala yol gidemin sınav Sağ bulmuş kadirli mektebim Sina minnen min rahmetim. Gıngırav sıngı gıngırav Ala yol gidemin sınav Sağ bulmuş kadirli mektebim Sina minnen min rahmetim. Айгөл Хәсәнова өчен кыңгыраулы мәктәп еллары инде үткәндә калганнар. Алар укылган китап. Ә менә бүгенге көндә ул җитәкчелек итә торган 9нчы сыйныф укучылары өчен әле бар да алда. Шагыйрә һәм укытучы яшь булуына карамастан 25 баланы бер уч төбенә җыеп тота. Тыңлыйлар, хөрмәтлиләр, киңәшләшәләр, сыйыналар. Максатчан, төпле, белемле һәм иҗади булуы аларны бердәм итә. Сыйныф җитәкчесе генә түгел, күңеленә илһам бирә торган татар теле һәм әдәбияты укытучысы да ул. Минем сөйләп алган юлым ул мәктәп. Балалар белән эшләү. Балалар белән эшләү ул тормышка үзенә күрә бер бизәк өсти. Алар белән бер дулкында булу. Алар белән бергәләп үсү. Алар барысы да тормышта кирәкле чыганак дип уйлыйм мин. Бүгенге заман балалары белән эшләү бер яктан караганда кызык та, күңелле дә. Һәм инде ул безгә берникадәр тәҗрибә дә бирә. Алар миннән өйрәнә, мин алардан өйрәнәм. Без бергәләп үсәбез. 8нче гимназия исемен яклап, без укучылар белән төрле бәйгеләрдә катнашабыз, урыннар яулыйбыз. Һәм инде укучыларның нәтиҗәләрен күрү укытучылар өчен бик зур куаныч. Тормышының 11 елын ул 8нче гимназия мәгариф үзәгенә багышлаган укытучы. Актив, белемле булуы аны эшчәнлегендә казанышларга өнди. Айгөл Хәсәнова уку-укыту эшләре буенча директор урынбасары. Инде менә ничә еллар алар аңлашып, киңәшләшеп мәгариф дөньясында кайныйлар. Бары бер сүздә, бер фикердә булганда гына эшләргә, эшнең нәтиҗәсен күрергә була. Укытучы ул бар яктан да камил булырга тиеш. Айгөл Хәсәнова иҗатта китаплары, мәктәптә мактау, рәхмәт хатлары, яңа укытучы гранты җиңүчесе исеме белән горурлана ала. Укытучының күңеле бай булырга тиеш, укытучының дөньясы матур булырга тиеш. Айгөл Хәсәнова укучыларына дөньяның гаҗәеп матур һәм бай булуын татар теле дәресләре һәм шигърият аша сеңдерә.